Эфирде яңалыклар вакыты, студияда Алсын Риева. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Икенче лицейда масштаблы реконструкция. Калабызда мәгариф учреждениеләрен яңарту эшләре дәвам итә. Ул безнең өчен әле өр-яңа, без әле аның бу тышкы кыяфәтенә, эчке кыяфәтенә дә ияләшеп тә җитә алмыйбыз. Беренче курста 180-дән артык укучы. Ознакай политехник техникумында яңа уку елы башланды. Алар ярдәме белән без профессионалитет конкурсында катнашып грант алдык. Рухны ала торган трюклар. Әлмәттә кабельле вейкбординг буенча Татарстан Республикасы чемпионаты оештырылды. Безгә бу спорт бик ошый. Республиканың Нефтчеләр башкаласында мәгариф учреждениеләрен модернизацияләү һәм яңарту эшләре дәвам итә. Чираттагы объект икенче лицей. Анда хәзер масштаблы реконструкцияны тәмамлыйлар. Мәктәптә ремонт эшләре тәмамланмаган булуга карамастан, лицей ишек алдында күптән көтелгән тантаналы линейка узды. Белем көне ул көтеп алынган дулкынландыргыч һәм тантаналы чара. Дуслар, укытучылар белән очрашу. Аерым игътибар әлбәттә 1 һәм 11 сыйныф укучыларына. Нәкъ менә алар төп геройлар. Тантаналы линейкада катнашучыларны район башлыгы Тимур Нугуманов һәм икенче лицей директоры Зульфия Сулейманова сәламләде. Всех хочу от всей души поздравить, передать огромное спасибо в первую очередь педагогическому коллективу. Я уже несколько раз сказал о том, что это один из самых крутых и выдающихся педагогических коллективов с большой историей. Это большой труд. И самое главное, что вы добились своих поставленных целей, завершили лицей с хорошими отметками, побольше вас радовали медалями. Лицей шактый үзгәрешләр кичергән. Биредә инженерлык системалар алыштырылган, спорт залын һәм азык-төлек бүлмәләрен ремонтланган, фасад һәм түбә тулысынча яңартылган. Шулай ук тирә-юньдә төзекләндерү эшләре дә башкарылган. Капиталь ремонт республика җитәкчелеге карары һәм Татнефть компаниясының финанс ярдәме белән мөмкин булды. Карандаши в тетрадке написали все в порядке. Мы чисты, опрятны, новые. Для учебы мы готовы. Ниһаять, безнең күп еллар көткән ремонтыбыз ахырына якынлашты. Без быел 2024 елның 2 сентябрендә яңарган, заманча таләпләргә туры килгән үзебезнең туган лицейыбызга аяк бастык. Ул безнең өчен әле өр-яңа, без әле аның бу тышкы кыяфәтенә, эчке кыяфәтенә дә ияләшеп тә җитә алмыйбыз. Чөнки ул бик нык үзгәрде, бик нык үзгәрешләр кичерде. Быел 2 номерлы лицейда 1200 бала белем алачак. Аларның һәрберсенең хәзер дәресләре якты, матур сыйныфларда үтәчәк. Алсу Ахмаджанова, Александр Исаков, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. На этом торжественная линейка окончена. Ознакай политехник техникумында да яңа уку елы башланды. Бирдә югары профессиональ педагогик коллектив белем бирү үсешендәге бурычларын уңышлы тормышка ашыра. Быел 1 курста 180-дән артык укучы белем алачак. Аларның 70-е профессионалитет программасы буенча барачак. Сүз Ознакайдагы махсус хәбәрчебез Эльмира Шәрифуллинага. Ознакай политехника техникумы бүтән төбәкнең кадрлар әзерләү бүлеге статусына ия. Һөнәри белем бирү учреждениесе мәгарифне үстерү Россия Федерациясе дәүләт программасының профессионалитет федераль проект аксаларында урта һөнәри белем бирү кластерын үстерүгә юнәлдерелгән бүтән Россия конкурсында грантлар җиңүчесе дә. Яңа уку елы башлануга багышланган чарада катнашучыларны район башлыгы Марсель Шайдуллин сәламләде. Хөрмәтле укытучыларыбыз, җитәкчеләребез, студентларыбыз, әти-әниләребез, сезне барыгызны да яңа уку елы белән тәбрик итәбез. Менә җитәкчеләр исеменнән сезгә уңышлар телибез. Тантаналы чарада шулай ук төрле оешма җитәкчеләре, студентларның укытучылары, әти-әниләр катнашты.
Бу уку елында безнең образовательный производственный центр агроразвитие исеме астында шундый укыту җитештерү үзәге эшли башлый. Бу авыл хуҗалыгы һәм транспорт юнәлешендәге профессиялар һәм специальностьлар буенча белем бирү. Бу юнәлешнең башында инде безнең Татнефть акционерлык җәмгыяте һәм Союз Агро җәмгыяте тора. Алар ярдәме белән без профессионалитет конкурсында катнашып грант алдык. Егет һәм кызлар уку йортында авыл хуҗалыгы, транспорт, машина төзелеше, тегүче, пешекчелек, төзелеш юнәлеше буенча һөнәрләр үзләштерәчәк. Быел электромонтер һөнәре буенча да төркем ачылган. Анда 18 студент һөнәри белем алачак. Я из Республики Башкортостан. Мин Башкортстан Республикасы Октябрьский шәһәреннән. Электромонтер һөнәрен бүген бик кирәкле дип саныйм. Шуңа күрә бу техникумга укырга кердем. Свою значимость она никогда не потеряет. Уку йортына сыйфатлы ремонт ясалган. Белем алу өчен дә, спорт белән шөгыльләнү өчен дә мөмкинлекләр бар. Форсаттан файдаланып, барлык укытучыларны, педагогларны яңа уку елы белән чын күңелемнән тәбрик итәм. Яхшы, тырыш укучылар телим. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакайдагы Мәнәвиз елгасы яр буеның икенче чиратын төзекләндерү тәмамланды. Бу эш 2022 елдан торак һәм шәһәр мөхите илкүләм проектының уңайлы шәһәр мөхитен формалаштыру федераль программасы кысаларында алып барыла. Тулырак алдагы минутларда. Быел бу эшләр республикада җәмәгать киңлекләрен төзекләндерү программасы кысаларында алып барылган. Проект буенча буа тирәсендә тротуарлар, су янына төшү, пирс, мангал зонасы, түбәле ял зонасы, балалар уен мәйданчыгы, яктырту барлыкка килгән. Моторлыкны тагын күрик, тагын да өстәлсен. Моторлыклар бетмәсен. Яр буен ремонтлауда Татнефть компаниясе да зур ярдәм күрсәткән. Әлбәттә, биредә барысы да уйлап эшләнелгән. Балалар өчен дә, өлкәннәр өчен дә, гаилә белән ял итү өчен дә бөтен мөмкинлекләр, уңайлыклар тудырылган. Ә инде менә монда яшелләндерү эшләре Татнефть компаниясының гранты нигезендә алып барылган. Ял урынын ачу тантанасында район башлыгы Марсель Шайдуллин да катнашты. Ул республика һәм Татнефть җитәкчелегенә рәхмәтен җиткерде. Төзекләндерү эшләрендә актив катнашучыларга дипломнар, истәлек бүләкләр тапшырды. Шундый программалар бар, грантлар бар Татнефтьтә. Алар менә халык өчен эшли барысы да, үзебезнең балаларыбыз, яшьләребез өчен эшли. Төзелгән әйберләрне саклыйк бергәләп. Хөрмәтле ознакайлар. Чарада шулай ук Башкортстан Республикасыннан килгән фольклор ансамбльләр дә чыгыш ясады. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Спорт яңалыкларына. Кичә кич Әлмәт Бүтән Россия хоккей лигасы 2024-2025 еллар сезонында Олимпбет Россия чемпионатының ачылу матчын кабул итте. Юбилейный спорт сараебызында узган елгы даими чемпионат җиңүчесе һәм гамәлдәге чемпион Нефтяник очрашты. Лина Хәсәншина дәвам итә. Гимннар алдыннан жанатарларга лиганың яңа төп трофея Россия чемпионы кубогы тәкъдим ителде. Алканы символик рәвештә ыргыту хокукы СССРның спорт мастеры, СССРның һәм РСФСРның атказанган тренеры, Россия җыелма командалары идарәсенең баш консультанты Игорь Тузикка һәм Әлмәт хоккейының беренче тәрбияләнүчесе, Нефтяник спорт мәктәбе ветераны Анатолий Буянцевка бирелде. Беренче 20 минут Пермь командасы уенчыларының 2 тапкыр төгәл ыргытуы белән тәмамланды. Хуҗалар тәнәфестән соң артта калуны кыскарттылар. Капканы каты ыргыту белән Артур Бровкин шаккатты. Тагын бер алканы Нефтяник күпчелектә 56 минутта кертте. Денис Комков 2-2. Уенны овертаймга күчергәч, Әлмәтлеләр сон ягыннан өстенлек алды, әмма уңышка ирешмәде. Матчтан соңгы ыргытулар сериясендә эш бары тик 8-нче парда гына хәл ителде. Ачылыш матчы җиңүчесе бүләге Молот командасына тапшырылды. Линия Хәсәншина, Александр Исаков, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Әлмәттә кабельле вейкбординг бойынша Татарстан Республикасы чемпионаты оештырылды. Ярышлар шәһәр көлінің вейк станциясында узды. Спортчылар тамашачыларның рухын ала торган трюклар күрсәтте. Аларны башкаруның матурлыгын безнең төшерү төркеме дә күзәтте. Сония Ярулина су өстендә фронт-сайд, сайд-слайд, рейли һәм инди-греб күрсәтә. Вейкборд белән актив 5 ел шөгыльләнә. Төрле чемпионатларда теләп катнаша. Бу спорт төрендәге күпләр кебек беренче тапкыр вейкка 9 ел элек дусларыннан күреп баса. Ул бала чактагы сыман шатлык хисе тудыра ди ул. Безгә бу Спорт Зарецкий, он заходит на борт, слайд чуть-чуть. Стартанул Султан орудие, прекрасный старт. Су өстен яулар өчен чемпионатка Әлмәт, Яшаллы, Түбән Кама һәм республиканың башка шәһәрләреннән 20 спортчы килә. Бу экстремаль спорт түре үзендә чаңгы слаломы, акробатика һәм сикерү элементларын берләштерә. Кабельный вейкбординг – это один... Кабельле вейкбординг ул мөгаен бөтен дөньяда иң актив үсә торган спорт төрләренең берседер. Әлмәттә Татарстан Республикасындагы бердән-бер боҗра урнаштырылган. Биредә дөнья һәм Европа чемпионатлары уза. Шуңа күрә без моны читләтеп үтә алмадык. Европа, поэтому мы не могли обойти это стороной. Чемпионаты и первенства, они посвящены... Әлеге беренчелек чемпионатлары Татарстан Республикасы һәм нефтчеләр көненә багышланган. Бүген төрле яшь категорияләрендә иң яхшы спортчылар килде. Бу балалар да, өлкәннәр дә. Әлеге ярышларны без ел сайын уздырабыз. Өстәвенә һәвәскәрләр арасында да өстәмә ярышлар уздырабыз. Проводим ежегодно, плюс мы проводим еще дополнительно соревнования среди любителей. 650 метр озынлыктагы бижра җайланмасы, 10 акробатик фигура, 130 метрлы реверсив җайланма яңа килүчеләр өчен дә, профессиональ спортчылар өчен дә туры килә. Алар арасында Руслан Цынгатуллин да бар. Бу спорт тырышлык, вакыт һәм финанс ресурслары тәләп итә ди ул. Требует много времени, чтобы готовиться, а совмещать с работой и подготовкой тоже не у всех получается. Тем более мы пришли почти в 40 лет в этот вид спорта. Трюкларны катлаулылык дәрәҗәсе, амплитуда, башкару чисталыгы буенча бәялиләр һәм катнашчының шәхси стиленә карыйлар. Камил Илхамов теләгән элементлар җыелмасын үтәп, үз маршрутын яхшы уза. Перед каждым трюком все равно испытываешь какой-никакой страх, ты его преодолеваешь, и после этого прям хочется кричать, радоваться и в целом жить. Ярышларда җиңүчеләр вейкбординг буенча Татарстан Республикасы җыелма командасы составына керәчәк һәм Россия чемпионатларында Төбәк исеменнән чыгыш ясаячак. Зарезка на рейлюху высоченную. Ой, фал-проезд, держать ручку. Нет, отпустил он ручку. Бөгелмә зонасындагы Татнефть предприятиесенең яшь хезмәткәрләре Әлмәтнең 8-нче миле картинг клубында очрашты. 33 катнашучы биредәге трассада үзләренең көчләрен сынап карады. Эшләүче яшьләрнең бу спорт түрі белән кызыксынуы зур ди оештыручылар. 33 Бөгелмә механика заводы, Татнефть институты һәм Татнефть-Снаб идарәсе вәкилләре трассада үзләрен сынап карарга теләк белдергән. Бу ярыш Бөгелмә механика заводының яшьләр активисты, тепловоз машинисты ярдәмчесе Никита Покоев откан грант акчаларына мөмкин була. Ул Татнефть синең мөмкинлекләр платформасы яшь хезмәткәрләрнең инициатив проектлары конкурсында Татнефть Маугу номинациясендә гариза бирә һәм компания ярдәменә лаек була. Эти соревнования у нас проходят уже не первый год. В очередной раз это... Бу ярышлар беренче ел гына уздырылмый. Чираттагы тапкыр без яшьләрне берләштерергә җыелдык. Чөнки картинг кулларга кызык. Беркайчан да беркем дә рәхәтләнеп йөрүдән һәм адреналин алудан баш тартмый. Получить адреналин и так далее. Иратлар арасында лидерлык өчен көрәш берничә этапта уза. 4 узыштан соң финалга 4 катнашучы чыга. Александр Семенов алар арасына эләкми, ләкин бу аны бер дә борчымый ди ул. Мин 5 кешенең 3-нчесе булып килдем. Юлда бернинди хаталарым да юк иде дип саныйм. Мин монда рәхәтләнеп йөрергә, ләззәт алырга, аралашырга килдем һәм теләгәннең барысын да алдым.
Xotin qizlarda burmoli 450 metrli trassani qisqa vaqt ichida o'targa tirishdi. Ularning uzishlarida da kurash kiyerinki ham mavqtirg'ish bo'ldi. Leysan Bayazitova uchun birinchi shartda mashina yuritining o'ng'ayli ham rahat bo'lishi muhim edi. Men mashina yurtirga bek so'ng o'rgandim. 2 yillikgina mashina yurtib taniqli qoldim. Menim uchun har vaqt nimadir qo'rquv bor edi. Shunga birga men jingу uchun tugul, rahatlanib qatnashishga tilab keldim. Adrenalin, yongan rezina isi tezlik, motorlar tovushi ham kutilmagan final qatnashchilar xatirində uzoqqa qolishaq. Здорово, что Татнефть дают такую возможность. Татнефтьнең безгә шундый мөмкинлек бирүе бик әйбәт. Бу очрашу алга таба тормышта кирәге чыгарга мөмкин яңа танышулар бирә. Һәм шулай ук без вакытны бик шәп уздырдык. Биредә шундый дустана атмосфера туда. Ял көне рәхәт узды. Такую дружескую атмосферу, что хорошо скрашивает наш выходной. Кызлар арасында шәхси беренчелектә квалификацион һәм финал узышыннан соң пьедесталдагы урыннар түбәндәгечә билгеләнде. 3нче урынны Резида Насырдинова алды. 2нче урында Эльза Шайдуллина, 1нче урынны Татьяна Силантьева яулады. Иратлар арасында 3нче урында Рафаэль Хаҗиев, 2нче урын Иван Силантьевныкы, 1нче урында Олег Казаков булды. Турнирда җиңүчеләргә акчалата сертификатлар тапшырылды. Hürmetli tamaşaçılarımız, Яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сіз ВКонтакте социаль шилтәренә кіріп, Лучи Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Сытинская сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.